Матуры, акыллы, сөйксен ашарга әзер. Әни белән әти мине яклады. Хәтерлисеңдер. Хәтерлисеңме? Аерылышырга! Бүгеннән аерылышырга! Өйдә ире була торып, ниндидер син ят ир белән очраша! Классташы! Беренче мәхәббәт имеш! Ике генә мәртәбә очрашкан! Сөйләнде! Барысын да күрәм. Әтиең белән телләшәсең, ә? Кемнеңне белмисең дим, әти! Безнең белән киңәшмәдең, үзең таптың, әйбәте туры килде. Ничек? Әйбәт. Берәүнең эте булган ди, яраткан эте булган. Бер кисәк итен урлагач, ул аны куйган. Бүген дә илтсәм, мин инде өченче тапкыр өегезгә илткән булып чыгам. Минеме? Ничек? Менә нәрсә. Безнең квартирны бер бүлмәле һәм ике бүлмәле квартирага алыштырырга була. Ике бүлмәлегә күчкәнебез сынокны үзе белән ала. Хәзерге ир-ат хатын-кызны аңламый диләр. Ә бу дөрес түгел. Син мине аңлыйсың. Сез таксист түгел, сезгә җиңел. Башкаларны белмисең, үзеңне белдем, шул җитте. Өегездә эт бармы? Өченче бүлмәдә эт яши. Элегрәк ул бүлмәдә минем әти, әни, кызым яши. Минем этем бар иде. Ә хәзер безнең анда эт яши, безнең бала. Бар иде.